Тапшыруыбызны башлап, экраннар алдына хөрмәтле милләттәшебез Ягудина Динә Вилдан кызын чакырып алабыз. Бүген ул үзенең 30 яшьлек матур юбилеен каршылый. Әлеге күркәм гомер тантанасы белән ихластан аны зур Чиркли авылыннан Махмутовлар гаиләсе, Фиргат абый һәм Рауза апа котлыйлар. Динәм, Динәкәем, Динюшкам, татлы балам, тагын нинди соң күркле, матур, җылы сүз белән сиңа башлап җибәрием үз котлау сәламемне. Кызым дип әйтсәм дә килешеп җитәр. Балам, сиңа бүген 30 яшь тулып килә. Ниләр генә теләсәм дә үзеңә барысы да аз булыр. Телим саулыкның иң тазасын, мәхәббәтнең иң күрклесен, күкләрнең иң зәңгәрен, күңелнең тынышын, балаларыңның иң изгесен, алием белән тату яшәвеңне телим. Динәм бер туган сеңелемнең баласы гына түгел миңа. Ул үз кызым сыман бик кадерле якыным. Пенза өлкәсенең Бекова бистәсендә 8нче сыйныфны тәмамлап, язмыш сылтавы буенча ул 11нче сыйныфка кадәр безгә укырга күчте. Шул чак мин аңладым. Аллаһы Тәгалә миңа 3 улым янына назлы кыз да бүләк итүен. Бүген дә ул минем күңелем бизәге, тормышым яме булып тора. Динәмне ис китмәле мәхәббәт, ананың балага карата булган мәхәббәте белән яратам. Ул бик уңган, аш су ягында, гомумән бар эшкә дә. Эш белән санашып тормый, җин сызганып барысына да алынып җиренә җиткерә ала. Аллага шөкер, бүгенгесе көндә арабыз ерак түгел. Шуңа күрә ярдәм, яки киңәш кирәк булса, ул иң беренче булып килеп җитеп ярдәм кулын суза. Динәм, кызым, гомер буена бәхет билә. Безне зурлап күргән өчен Ходай Тәгалә сине зурласын. Я Раббым, үзеңнән сорыйм. Bir шул балага хәерле ризык, хәерле дәүләт, хәерле сау-исән тормыш, гыйбадәт гомере бир. Пар канатлы, армый-талмый бергәләп матур яшәсеннәр иде. Аның тормыш иптәше Алига да мин бик рәхмәтле, Динәмне яратып торганы өчен. Ә инде кайнана-кайнатасы Мәрьям апа белән Исмаил абыйга да олы рәхмәт укыйм. Динәмне үз кызлары сыман бик якын күреп, гаиләләренә кабул иткәннәре өчен. Шулай бер авыздан тату гына, озак кына яшәсәгез иде. Бәхет сукмакларын тапкан чагың, канатланып күккә ашкан чагың, өметләрдән таҗлар үрә-үрә тормыш тәхетенә менгән чагың. Бүген инде зифа буйлы, матур, гомереңнең асыл чаклары. Дәртле ташкын кебек ярсу, матур үтсен синең язларың. Туган көнең белән сөекле сеңелебез, көләж булсын йөзләрең. Бакчадагы гөлләр кебек ямылы үтсен көннәрең. Алда сине олы юллар көтә, бәхетләргә диләр юл урау. Чәчәкләргә кырау төшсә, узар, намусыңа тимәсен кырау. Бакчада үрмәгөл, кояшка үреләгел, җылысын, яктысын тойганга. Гөлләрдәй үрелеп, назларыга теренеп, яшә син газиз кызыбыз бу матур дөньяда. Сәламәт бул, балкып яшә һәр чак, чиста булсын синең күңелең. Тиңең белән тигез итеп яшә, матур җырдай булсын гомерең. Динә, чын күңелдән юбилейлы туган көнең белән сезне котлыйбыз. Бар эшләрегездә дә уңышлыклар һәм якты киләчәк телибез сезгә. Ә безнең эфирда Миләүшә Имашева җырлый. Аның җыры аркылы Махмутовлар гаиләсе сезгә үзләренең хисләрен ирештерергә теләк белдерделәр. Кабул итеп алыгыз. Yılmaya tәрәзәңнән каралы туган көнең белән кытылап сиңа җыр яздым әле сүзләрен алдым булдылдан көен сандугачлардан шишмәләрнең чылтырауы шушы җырга кушылган сүзләрен алдым булдылдан көен сандугачлардан шишмәләрнең чылтырауы шушы җырга кушылган
erkelesin bugün seni kaderlen Saqlap qına yürütsinler seni feriştelerin Apak baxıt şelkimlerin Bulla gitsin Xudayım Tuğan günün bilen qutlap Sine jırlar jırlayman Apak baxıt şelkimlerin Bulla gitsin Xudayım Tuğan günün bilen qutlap Sine jırlar jırlayman Qutlap güllemeler birsinler Dileklerinin inizgesin Gelisine dilesinler Göklerden yıldız sıradın Siberege yıllarına Kıyaş nurun ayaktısın Kuştum incirlarıma Göklerden yıldız sıradın Siberege yıllarına Kıyaş nurun ayaktısın Kuştum incirlarıma Sözlerin aldım bılbıldan Keyin sandıgaçlardan Şişmelerinin şıltırağı Şu şıcırga kuşulgan Şişmelerinin şıltırağı Şu şıcırga kuşulgan Şişmelerinin şıltırağı Şu şıcırga kuşulgan